Ширата хадис 1058 хадис. Ана би Хурайрата радийаллаху анху. Абу Хурайра радийаллаху анху хабарда кала Расулуллах, Аллахның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Кала Аллах Таала, шулай нәрсәбәне кала Аллах, шулай кутси хадис: Юзини ибну Адам. Аллах Раббыбыз әйтә: миңа ди Адам баласы авырлык китерде. Тиргәде мине. Ягъни миңа начарлык китерде. Аллахка ягъни авырлык китереп булмый. Аллахка начарлык китереп булмый. Ягъни Аллах теләмәгән нәрсәләр эшләде бу бананы. Аллах яратмаган нәрсәләр эшләде. Якул я хайбата дахр. Нинди сүзләр белән Адам баласы Аллахка начарлык китерде. Ягъни вакытны сүгү белән. Эй, нинди вакытсың бу дип әйтеп. Я инде вакытка канагатсызлык белдереп. Вакытка канагатсызлык белдереп. Ва фи риваятин, икенче бер риваятта әйтелә: ясуббу дахра, ягъни вакытны сүгә. Вакытны сүгә. Фала якуланна ахадакум, безнең берегез дә әйтмәсен: я хайбата дахр. Нинди вакытсың бу? Нинди я инде нинди начар вакыт бу? Фа инни ана дахр. Аллаһ әйтә: шуны мин вакытты. Уқаллибу лейлата ван нахар, мин көнне төнне көн белән алмаштырам. Фаиза шиту қабаттухума, мин әгәр теләсәм көнне дә төнне дә сездән нәрсә алачакмын, тартып алачакмын. Һәм шуңа күрә кыямәт көне алдыннан, кыямәт көне гамәлләренә нәрсә булачак? Кояш батачак, һәм шуннан кире чыкмаячак. Кояш батачак, төн җитәчәк. Һәм бөтен кеше, мәсәлән, бүген безнең фәҗр сәгать 5-тә мәсәлән, монда без торган җирдә. 5-тә бөтен кеше көтәчәк, кояш чыгар дип, ләкин кояш нәрсә? Чыкмаячак. Бер көн, 2 көн һәм шуннан кояш чыкмаячак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля мин ди аларны алмаштыручы, көнне, заманны барлыкка, көннең, вакытның барысының хуҗасы кем? Аллаһ. Һәм мин телмикән аларны сездән алачакмын ди. Тайып. Шейх әйтә бу хадисны тәфсирләп: "Хазал хадису матнуху кудси ва ша'нуху газим." Бу ди кудси хадис, ягъни Аллаһның сүзләре һәм бик бөек хадис ди. Ва фики нахю сарихун as-sarиху ган сабби дахр. Ягъни бу хадистә турыдан туры, ягъни Аллаһның сүзләре нинди? Вакытны сүгүнү, вакытны әрләүгә тыю. Вакытны әрләүне тыю. Ау ta'affu fi min al-aqdar allati tanzilu bin-nasi fayansibunaha ila ad-dakhar. Һәм шулай ук, ягъни тәкъдиргә канагатсызлык белдерү. Кеше вакытны сүгә бездә ничек таралган? Әйтә кеше: "Нинди вакытсың бу? Нинди замансың бу? Нинди начар елсың бу?" Тегесе булса корылык ел, бу начар ел, бу начар вакыт, бу начар көн. Начар вакыт түгел, начар көн түгел. Бу Аллаһның тәкъдире. Бу Аллаһның тәкъдире. Монда вакытның, көннең, елның бернинди бәйләнеше юк. Булар барса заман. Янде бу нинди заман, начар заман дип әйттеләр. Шулаймы? Фахуа мимма юхдибуллаху табахам, бу сүзләр без әйткәнчә нинди заман, бу нинди вакыт, бу нинди көн, бу нинди иртә бу. Бу сүзләр барса Аллаһның ашуын чыгара. Валайса дахру исман мин асмаила, ләкин вакыт Аллаһ әйтә, вакыт мин дип. Ләкин кайбер кеше уйларган ки вакыт Аллаһның исеме дип. Вакыт Аллаһның исеме түгел. Ва иннама дахру заман, вакыт ул заман әйткәнемчә. Валлаһу газза ва джал хуаллази ятасаррафу фики. Һәм шул вакытны кем барлыкка китерде? Һәм кем шул вакытны уздыра? Аллаһ уздыра. يتصرف في ليلة في النهار والساعات والخط. Һәм көнне, төнне, сәгатьне барысында Аллаһ уздыра. Хәтта кыямәт көне алдыннан, нинди кыямәт көне галәмәтләренең берсе кем әйтә вакыт турында? Вакытның тизләнүе. Да, ел ай шикелле булачак, ай атна шикелле булачак, атна көн сәгать шикелле булачак. Димәк, вакыт кем? Барысында Аллаһның куласына бара. Факуллу шайн хасанун ясурру фахуа миналлахи ихсан. Шуңа күрә, әгәр синең тормышыңда авырлык, яхшы нәрсә килде икән,
Яхшы вакытлар килде икән. Булар кемнән барсыган? Вакыттанмы? Аллаһтан. Димәк, Аллаһ субханаху ва тааля сиңа үзенең нигъмәтен бирде. Шулай ук тормышында синең начар вакытлар килеп җитте икән, начар вакытлар килеп җитте икән. Булар вакыттанмы? Булар Аллаһтан, ләкин Аллаһ моны нигә бирде? Үзенең хикмәте, гаделлек белән син кулың белән эшләгән гөнаһлар аркасында. Сиңа бер авырлык килде икән, монда вакытның бернең бәнәсе юк. Монда синең кулың белән эшләгән гөнаһларың нәрсә? Һәм Аллаһ субханәһу ва тааля үзенең хикмәте белән, үзенең гаделлеге белән сине шушы эшләгән эшләрең өчен нәрсә? Сиңа шушы сынауларны җибәрә, һәм монда вакытның бернинди бәйләнеше юк. Җазая. Ва каулуху фа инна дахра, масын әйттек инде, шуңа күрә вакытның хуҗасы кем дидек? Вакытның хуҗасы Аллаһ субханәһу ва тааля. Һәм инде шуңа күрә кеше вакытны сүгәргә тиеш түгел, әгәр вакытны сүгә икән, бу Аллаһның ачуын чыгарatan әмәлләрдән булып тора. Аллаһны сүккән сыман була. Җазакаллаһ хайр. Аллаһны сүккән сыман була.